Hayırlı kеш, siz Müslüm televideniyesi topşuların qoraysiz yanılıqlar шығарылышы bilen studiyada мен Римма Авзалова жерлігімізде болған оқиғалар турында қысқаша. Татар автоном Совет Социалистик Республикасы ешуға быйыл 100 ел толды. Юбилей елында Тассыр флагы Татарстан һәм Россия регионнары бойынша саяхат итә. 18 август көнне Тассырның 100 еллыгы флагы эстафетасын Müslüm кабул итте. Шул ук көнне районга яшьләр автобусы да килде. Теманы Лилия Шәймиева дәвам итә. Müslüm районында байракның республика буенча 20-нче тукталышы, киләсе тукталыш Лениногорск районында булачак. Россия регионнары һәм республикабыз буенча байрак ныклы, ышанычлы адымнар белән атлый. Менә без бүген Müslümгә килдек, кичә Зәй районында булдык, бүген тагын Лениногорск районында эстафетасы була. Татарстан Россия төбәкләре лидерлары арасында санатмый. Һәр районда Тассыр флагын зурлап каршы алалар. 45 муниципаль район урап чыкканнан соң 30 август көнне байрак Казанга әйләнеп кайтачак. Республика көнендә Тассыр байрагы башкаларның милли музеена куелачак. Тассырның 100 елы уңаеннан безнең флаг уйлап табылган. Менә ул бүген 20-нче район булып Müslümгә килде. Иртәгә ул безнең Лениногорскига китәчәк һәм шушы районнарны әйләнеп чыккач 30 август көнне Казанның милли музеена апарып кадап куелачак. Müslümгә бу көнне яшьләр автобусы да килде. Яшьләр вакыты исемле яшьләр туры республиканың бөтен районнарында үтәчәк. Аның максаты 14-35 яшьлек яшьләр белән очрашу. Яшьләребез бүген булдыклы, актив һәм аларның бүген үзләренә нинди максат куялар. Димәк, безнең киләчәгебездә ышанычлы, өметле булачак. Менә бу республикадан килгән дип әйтик инде яшьләребез команда, ул бер тупланган команда, алар һәр районда була. Бүген алар бездә Икенче ел рәттән шушы автобус килә. Бу инде яшьләргә аларның хыялларын тормышка ашырга, максатларын дөрес итеп куярга, районны, авылны күтәрергә бер дигән мөмкинлек. Үзләренең борчуларын югарыга җиткереп, тормыш өчен кайнап, патриотлык хисен арттырып, яшәргә бер дигән шушындай уйлап табылган бик көчле проект. Яшьләр автобусының Müslümгә икенче мәртәбә килүе. Узган ел бер төркем республика яшьләре Müslümебездә кунак булып, яшьләр тормышын өйрәнеп киткән иде. Алар уздырган лекциялар бик кызыклы. Укучылар яшьләр уңышлы проектларда бик кызыксына. Быел Müslüm яшьләре үзләре әзерләгән 15 проект эшен тәкъдим итте. Алар һич шиксез тормышка ашар дип уйлыйбыз. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Müslüm телевидениесе. Müslümгә эш визиты белән Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутаты, социаль сәясәт буенча Дәүләт Советы комитеты рәисе Светлана Захарова килде. Светлана Михайловнаның Müslümгә беренче мәртәбә генә килүе түгел, депутат Миләшкәй балалар бакчасын карады, социаль яклау бүлегендә район үзе хастаханәсендә булды. Светлана Захарованың визиты турында алдагы сюжетта. Светлана Захарова үз визитында инвалидларның һәм хәрәкәте чикләнгән кешеләрнең өстенлекле хезмәтләргә, тоткарлыксыз ирешә алуын тәэмин итү чараларының үтәлешен тикшерде. Хастаханәдә авырулар өчен тудырылган шартлар һәм заманча технология белән җиһазланган кабинетларга да уңай бәя бирде. Уңайлы мөхит программасының гражданнарны социаль яклауга юнәлтелгән дәүләт программалары арасында аеруча мөһим урын биләп торуында ассызыклады Казан кунагы. Есть все возможности именно оказания медицинской помощи сельскому населению. Это не каждый может похвастаться район. Наверное, это, я уже сказала, медикам, наверное, плюс, что глава с медицинским образованием и очень трепетно относится именно к здоровью своих подопечных. Светлана Захарова мәгариф хезмәткәрләренең Бәрәшбаш авылы җирлегендә узган Сабан туенда катнашып, шушы өлкәдә хезмәт куючыларны тәбрик итте. Җирлегебездә булган үзгәрешләр турында сөенеп, халыкның матур һәм тату итеп яши белүен дә билгеләде. Я думаю, что вот те преобразования, которые есть, они найдут свои продолжения. Здесь очень понравилась программа по детским садам, что ведется работа не только с учащимися, но и с родителями. Мәгариф хезмәткәрләре өчен көнедә матур кояшлы булды. Ярты елга якын дәвам иткән пандемиядан соң рәхәтләнеп аралашыр, ял итәр өчен бер мөмкинлек дә итеп кабул итәргә кирәктер моны. Бүген шундый матур кояшлы көндә укучыларның Сабантуй бәйрәме үткәрелә һәм нәрсә әйтәсе килә. Менә шу дистанцион укулардан соң, озак җәйге яллардан соң бүген коллегаларны күрү, монда аралашу безгә зур бәхет дисәк тә ялгыш булмас. Таныш йөзләр, бәйрәм рухы. Үземнең укытучы булу белемдә бик горурланам. Менә бу без бүген Сабантуйга җыелдык. Мондай Сабантуйлар безнең еш була.
укытучыларны, мәктәп коллективын, педагоглар коллективын җыеп, менә шушылай итеп бәйрәмнәр оештырганга без район башлыгына һәм үзебезнең мәгариф җитәкчесенә бик зур рәхмәтле. Зур хезмәт куеп эшләгәннән соң, шундый матур ялга җыелгансыз. Сезне барыгызны да шушы бәйрәм белән ихлас күңелдән быек урта мәктәбе коллектив исеннән ихлас котлыйм. Шушы матур мероприятиедә зур энергияләр туплап, 1 сентябрьдә балаларга белем һәм тәрбия бирүдә чын көч җыеп кайтырсыз дигән ышанычта, рухта калам. Светлана Захарова халыкка хезмәт күрсәтү объектларында һәрвакыт уңайлы хөкем сөрергә тиеш дигән фикерендә җиткерде. Хезмәтнең сыйфатын кайгырту дәвамлы булса гына, яшәешебез дә матур булачак. Лилия Шәймиева, Динар Нурутдинов, Мөслим телевидениесе. Авыл җирлекләрендә халык җыеннары башланды. Район җитәкчелеге катнашында узган бу чарада башкарылган эшләр һәм хәл итәсе бурычлар, халыкны борчыган мәсьәләләр турында сүз бара. Дүшәмбе көнне җыеннар Вәрәшбаш, Крәш-Шуран, Симәк һәм Исәнсев авыл җирлекләрендә үтте. Вәрәшбаш авыл җирлеге башлыгы Земфира Маннапова обелискның төзекләндерелүе, Иске Вәрәш мәктәбендә санузел ясатылуы, запаска су насосы алынуы турында әйтте. Иске Вәрәштә күпер эшләнгән, су чыганагы җирләре рәсмиләштерелә, Иске Вәрәш коесы ремонтлана. Ветеран Тәскирә Низамиева халыкның бердәм булуын, җитәкчелек белән аңлашып эшләвен әйтте. Крәш-Шуран авыл җирлеге башлыгы Радик Сафиуллин да үзара салым акчасына башкарылган эшләргә тукталды, демографик хәлнең шулай ук аяныч булуын ассызыклады. Шуранда июль аеннан файдаланган су өчен халыктан акча җыя башлыйсы була, диде башлык. Җыенда катнашучылар янгын куркынычсызлыгы мәсьәләсен бөтен кискенлеге белән күтәрде. Шуранлыларны асфальт булмавы, сөт өчен түләүнең түбән булуы да борчый. Симәк авыл җирлегендә үзара салым акчасын җыюны 3 ай эчендә башкарып чыктык, диде җирлек башлыгы Рифат Садретдинов. Шактый эшне тәмамларга да өлгергәннәр. Торышта автомат су китертү җайланмасы, Красноярда өлешчә су үткәргечне алыштыру, Симәктәге яңа кибетне сулы юллы итү һәм башка мәшәкатьләр чиратта тора. Су трассасы безнең 80нче елда салынган, ләкин инде һәр авылда да булганча инде колонка урыннарында безнең тимер ялгаулар, менә шушы тимер ялгаулар инде бүген я иртәгә инде чиреп чыгарга мөмкин, инде аның инде без инде берсен күрдек, берсендә инде су саркып утыра. Шуңа күрә акчабыз бар шагында өлешчә менә шушы тимер өлешен без полиэтилен торбага да алыштырачакбыз. Исәнсев авыл җирлеге башлыгы Иршат Салихов обелискларны яңарту, Марибүләрдә чишмәгә санитар зона ясалуы, яңа Сәйиттә уен мәйданчыгы ясарга планлаштырулары һәм башка эшләр хакында сөйләде. Исәнсевтә асфальт урамнарны ремонтлау, яктырту турында сораулар бирде җыенда катнашучылар. Су мәсьәләсе күтәрелде. Усаклык балаларын мәктәпкә йөртүдә хәл итүне сорый. Крәш-Шуран, Симәк, Исәнсев авыл җирлекләрендә хуҗасыз этләрнең, төлкеләрнең шәхси хуҗалыкларга зыян салуы турында борчылып әйттеләр. Пай җире өчен саламны ерактан ташу да авыр, диделәр. Район ичке эшләр бүлеге җитәкчесе Раил Гатауллин 7 ай күрсәткечләре белән таныштырды. Мошенниклык очракларының артуын билгеләп, халыкны уяу булырга чакырды. Район башлыгы Рамил Муллин авыл халкына бюджет тармагы хезмәтчәннәренә рәхмәтен җиткерде. Быел беренче чираттагы эшләр эшләнде. Монда үзара салым акчасы ярдәмгә килде, диде ул. Һәм средстволарны нәтиҗәле файдаланырга кирәклеген ассызыклады. Юллар мәсьәләсе күтәрдек, сулар мәсьәләсе күтәрдек, суда җитмәгән җирләр бар да, аларны әкренләп эшләп чыгарга кирәк. Без башка җирлеккә караганда, менә бу ел мин там бер тапкыр нәрсәсе авыр булды, практически финансирование вопросы бүген только первоочереднойлар гына. Аңа карамастан безнең шушы үзара салым булды, онлайн әле без сизмәдек тә. Шуның белән азрак кына җирлеккә эш эшләнде. Бар районнар 100 сум чия торган, әле яңа чия башлаган районнар бар. Алар да әле бик ушысы. Мөнира Арсланова, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Урып җыю эшләре дәвам итә. Авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсеннән алынган мәгълүматлардан күренгәнчә, бүгенге көнгә район буенча 23025 гектарда урып җыю башкарылган. Бу барлык мәйданның 48%-ын тәшкил итә. Һәр гектардан уртача 36,5 центнер уңыш җыябыз, диләр игенчеләр. Быелгы уракта да туган як агрофирмасы уңганнары лидерлык итә. Алар барлык мәйданның 60%-ында урып җыю эшләре башкарырга өлгерде. Гомумән алганда район игенчеләре аяз көннәрне нәтиҗәле файдаланып калырга омтыла. Уҗым культураларын җыю төгәлләнеп, бүген арпа, язгы, будай, борчак сугу бара. Рапста җитешеп килә, диләр авыл хуҗалыгы белгечләре. Алдагы ел уңышы өчен туфрак әзерләү дәвам итә. Туган як агрофирмасында көзге чәчүне дә башладылар. Аларга Намус агрофирмасы да кушылды, биредә көзге будай чәчү бара. Башка хуҗалыкларда узакламас кирәкле техникалар да, орлык та әзер, дип хәбәр итәләр район авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсеннән.
Алға таба, оқу елы башланырға да көп қалмады. Ел сайын шушы чорда мәктәпкә әзерләнергә ярдәм ит акциясы стартала. Акция кысаларында аз киремле күп балалы гаиләләргә балаларын мәктәпкә әзерләү буенча ярдәм күрсәтелә. Быел әлеге акциядә районның 34 оешма предприятиесе һәм райондашларыбыз матди ярдәм күрсәтте. Хәйрия марафоны ел сайын белем көненә бер ай кала старт ала. Быелда марафоннан җыелган средствалар аз тәэмин ителгән. Күп балалы ялгызы бала тәрбияләүче әтияниләргә бүлеп биреләчәк. 30 балага мәктәп кирәк-яраклары өчен сертификатлар тапшырылды инде. Мондый сертификатлар 100дән артык гаиләгә тапшырылачак. Менә шушы марафонда безгә мәктәпкә балаларыбызны җыярга ярдәм итү максатыннан оештырыла. Менә шушы марафонга кергән дип әйтик инде Хәйрия фонды белән без инде сертификатлар ясыйбыз һәм шушы сертификатларны без бүгенге көндә инде кибетләргә бүлеп бирәбез. Бу безнең мәктәпкә әзерләнергә ярдәм ит дигән акция. Безнең инде тамчыдан күл җыела диләр. Ярдәмгә мохтаҗ кешеләр инде безнең районыбызда бик күп. Шуңа менә булышып торалар, булышып торсыннар. Бу җыелган акчалар инде барсы да балалар өчен. Игелек, хәйриячелек, мәрхәмәтлек кебек төшенчәләр яшәү рәвешебезгә әйләнде. Җирлегебездә 11нче тапкыр узучы хәйрия акциясендә катнашучыларның актив булуы да шуңа ишарәли. Оешмалардан, шәхси эшмәкәрләрдән һәм физик затлардан кергән акча бергә туплана. Шул средствлардан һәр балага 2000 сумлык сертификат бирелә. Бу сертификатлар белән район үзәгендәге кием салым, канцелярия товарлары кибетләреннән кирәкле әйберләрне алырга булачак. Игелек марафоны 25 августка кадәр дәвам итә. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Мөслимдә юл транспорт һәлакәтләре саны артты. Июль айында бер тәүлек эчендә берничә юл транспорт һәлакәте теркәлде. Шуңа бәйле Татарстан Республикасы Эчке эшләр министрлыгы район эчке эшләр бүлегенә өстәмә ярдәм җибәрде. Теманы Лилия Шәймиева дәвам итә. Бу көннәрдә җирлегебездә Казан һәм Ярчаллы шәһәрләренең ЮХИДИ инспекторлары күзәтә тора. Сәбәбе дә бар. Җирлегебездә авариялар саны күзгә күренеп артты. Июль аенда гына да Мөслим юлларында 7 авария теркәлеп, аларда 5 кеше авыр тән җәрәхәтләре алды. Бер кеше фаҗига урынында вафат булды. Июль ayında 12 kişi eşip ölekti. Örülde idare etken için balaga administratif hareketler atıldı. Şu anın birisi ikinci kavat gerekti. Görünüp tura местный ГИБДД'ның эшләгәне. Мәсәлән, игътибар иттем, башка районнардан аерымлы буларак, бик күбесе куркынычсызлык файшларын тагып бирәләр. Ул күзгә ташланып тора, потому что чагыштырмада. Булай килгәндә вак-төяк нарушениялар таптык инде. Страховка мәсәлән, кайберләренең игътибарсызлыгы аркасында сорауга чыккан. Мәсәлән, яшьләр күбрәк йөри инде тонированный машиналар белән. Юлларда шоферлардан аеруча саклык таләп ителә. Дөрес тизлек сайлау, юл кагыйдәләрен бозмау аеруча мөһим. Шоферлар юлда даи хезмәткәрләрен күргәч кенә ашык-пошык иминлек каешын эләктерә. Юлларда кабалану, игътибарны читкә җәлеп итү һәр вакыт һәлакәткә илтә. Ел башыннан имгәнүчләрне исәпкә алып, 9 юл транспорт һәлакәте булган. Июль ayında район җирлегебездә бик күп юл һәлакәтләре булды. Бу һәлакәтләрдә 5 кеше тән җәрәхәт алды, берсе вафат булды. Шунлакка скоростларны тиешенчә дәрәҗәдә таләпләрне үтәсеннәр. 3 августта республика буенча мобильник оператив профилактик операциясе старт алды. Машинада яки башка транспортта, руль артында телефоннан сөйләшеп баручылар еш очрый. Бу юл транспорт һәлакәтләренә китерүче сәбәпләрнең берсе булып тора. Транспорт лидеры әйткәндә, машина йөртүчегә кул белән тотмыйча гына сөйләшү мөмкинлеге бирүче техник җайланма белән җиһазландырылмаган телефоннан файдалану тыела. Юлларда төрле һәлакәтләр була. Күпчелек шоферлар дип игътибар итмиләр, телефоннан сөйләшеп баралар. Телефоннан сөйләшеп баручы шофер безне шут юл астына төшермәде. Без моңа бик каршы. Шуңа күрә мин үземнең теләкләремне җиткерәсем килә. Шоферлар акыллы һәм гадел булып йөрсәгез иде руль артында. Менә шушы иминлек турында берничә сүз әйтәсем килә. Шоферларның менә шушылай урамнарда шундый зур тизлек белән китүләре куркыныч бит инде. Бала-чага килеп чыгуы бар. Аннан соң машинада жүргәндә телефоннан сөйләшүләр дисеңме. Тагын җәүле кешеләрне барыбер теге бик соңга сугу дигән әйбер юк инде. Җәүле үтеп китәргә тиеш булган җирдә дә син туктап торасың, алар вырлап үтеп китәләр сине.
Ел башына механик характердагы 73 авария теркәлгән. Бүгенгәчә исерек килеш транспорт белән идарә иткән 36 шофер тоткарланган. Аларның 7-се кабаттан эчеп руль артына утыручылар. Җәяүлегә юл бирмәгән 13, светофорның кызыл утына чыккан 18 шоферга административ беркетмәләр төзелгән. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Район мөхтәсибәте җирлегебездә эшләүче гыйбадәтханәләр арасында нурлы мәчет конкурсы игълан иткән иде. Узган атнада махсус комиссия райондагы мәчетләрне һәм чиркәүләрне карады. Бер уңайдан мәңгелек йортларыбызның торышына да бәя бирелде. Шул хакта Әлфинур Нугманова репортажы. Бәйгенең исеменнән аңлашылганча, беренче чиратта мәчетләрнең һәм аларның территорияларының каралган, төзек булуына игътибар ителде. Нигезләмә буенча Аллаһ йортларының тарихын, аларда хезмәт иткән дин әһелләренең исемен барлау максатында куелган иде. Краснояр авылы имам хатибы Миңнулла хәзрәт Абдуллин кебек бу юнәлештә актив эшләүчеләрдә шактый булып чыкты. Тарих әле бездә яктыртылмаган, бу мәсьәлә бик тә кирәк. Һәрбер мәчетләрнең тарихы язылмаган. Менә инде шушы Краснояр авылында да мәчет булмагачтын, моның тарихы гел юктыр дип баралар кешеләр. Әмма ләкин Краснояр күчеп килгәндә, сез аны беләсез инде, елга баштан күчеп килә, 70ләп хуҗалык. 25нче елны шушы вакытта һәрбер кешегә шушы урман өчен төпләп абзар курасын җиткергә кирәк була, йортын салырга кирәк була, елга баштагы булган бөтен имуществосын ташырга кирәк була, әмма алар шушы вакыт белән бер рәттән шушы эшләр белән бер рәттән бура бурыйлар мәчеткә. Ул бик зур бура. Шул мәчет бинасын яңадан мәчет бурасын инде аны Совет власты тартып алган. 90 елдан соң безнең бабаларыбызның нияте кабул булган. Менә мин шул турыда әйтәсем килгән иде. Башка мәчетләрдә дә әле эзләнәсе әйберләр бар, муллаларны, имамнарны табасы бар, мәзиннәрне табасы бар. Аллаһ йортлары никадәр генә зур һәм матур булмасын, намазга йөрүчеләр булмаса, дин гыйлеменә өйрәтү оештырылмаса, аларга нурлы мәчет дигән бәя бирүе авыр булыр иде. Комиссия членнары урыннарда булганда, мәчетләрдә дин дәресләре оештырылуга да аерым игътибар бирде. Инде авыл халкы динне ярата, дингә тартыла, мәчет тирәсен һәр даим карап тора. Безнең инде 4-5 ел тирәсе инде Мөнир хәзрәт инде шушында авылда кыш көне Коръән уку дәресләре, иман дәресләре үткәрә. Инде Аллаһ Тәгалә рәхмәте аңа булсын. Акрынлап мәчетләребезгә хәзер яшьләр дә килә башлады. Җомга намазларын үткәргән чагында бигрәк тә күп. 12 шушы кичкенә елга башлауына да шуны ише яшьләр белән җомга намазлар үткәрәбез. Яшьләр дә барып мәчеткә тартылыр. Киләчәктә елга башлаулы мөселман яшәргә дип исәплим. Районның имам мөхтәсибе Расих хәзрәт Каюмов билгеләп үткәнчә, дин гыйлеменә өйрәтү буенча дәресләр барлык мәчетләрдә дә диярлек оештырылган. Ләкин аерым җирлекләрдә дәресләргә йөрүчеләр саны әле аз икән. Соңгы берничә елда мәңгелек йортларыбыз булган зиратлар торышына да игътибар артуын әйтергә кирәк. Аларны әйләндереп алу, картайган һәм бөек агачлардан арындыру юнәлешендә күп эшләнә. Кайбер авылларда борынгы зиратларны кыймалауга да алынганнар. Моңа кадәр чистартылмаган зиратларның да үләне яхшылап чабылган, әле кул җитмәгән урыннарда бар. Бу бигрәк тә үзәктән ерак булган кеше авылларда күзәтелә. Зияратларны карау, чистарту, аларның әйләндереп алу, инде кыймалау эшләре бик күркәм бара дип әйтсәк тә ярый. Авыл җирлеге кешеләре бик зур тырышлык куялар. Инде бу бит безнең үзебезнең киләчәктә киләсе урыннар, буларны инде халык һәр вакыт инде карап торырга тиеш һәм карап торсалар иде. Халыкка, бигрәк тә яшь буынга рухи тәрбия бирүдә, җирлек башлыклары, дин әһелләре һәм авыл җәмәгатьчелеге кулга кул тотынып эшләгәндә генә уртак максатка ирешеп була. Әлхәмдүлилләһ, авылларыбызда менә шушы халкыбызны рухи яктан тәрбияләү, яшьләребезне тәрбияләү юнәлешендә күпмедер сизерлек эш бара. Имам үзегенә яки авыл җирле башлыгы үзегенә ул нидер эшләп бу менә шундый тыгыз элемтәдә генә инде нидер авылда менә шундый алып барыла торган эш ул инде күпмедер безнең халкыбызны, яшьләребезне тәрбияләүдә, безнең иманыбызны нуктада ул үзенең инде әлбәттә ки үз нәтиҗәсен бирер. Әлфинур Нугманова, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.
Фантастик кешеләре көтелмәгән гамәлләре белән шаккатырып Гиннесның рекордлар китабына кергән кешеләр аз түгел. Райондашыбыз Рөстәм Бухаринны да әлеге китапка кертеп булыр иде. Нигә дисезме? Рөстәм Казан Мөслим арасын җәйгә үткән, шул рәвешле үзенең ныклыгын сыный егет. Теманың дәвамы алдагы сюжетта. 6 көн эчендә Казаннан Мөслимгә җәяү кайткан райондашыбыз. Без Рөстәмне Ташлыяр авылы янында каршы алдык. Орып, аякларын юл иттерү өчен туктаган вакыты иде Рөстәмнең. Казаннан решил тоже кайтырга, потому что теге елны Акташта аяк авыртып китте дә. Мәхәл шуңа металлический ниләр куйдым, потому что жул янынан теге барганда теге ташларга эләгеп аяк повреждаться инде. Шуңа пластиналар куеп, мин все-таки решил кайтырга, потому что врач әйтте, что спортивный врач әйтте, что невозможно кайтырга, теге СМС все равно үтәсең дип. Мин все равно попробовать хотел инде. И как бы менә вроде бы получается. Казаннан егет 8 август көнне иртәнге сәгать 4-тә чыгып китә. Машина юлы буенча кайта. 64 километр юл узгач, 5 мәртәбә юл итеп йоклап ала. Юлда начар кешеләргә юлыкканым юк. Җәяү барганны күреп, туктап, илтеп куярга тәкъдим итүчеләр дә, кунакка чакыручылар да, минем белән фотога төшүчеләр дә булды дип искә ала Рөстәм. Ашау ягы проблемасы юк, то есть анда даже любой заправка кирдең, анда ашап була как бы. Анда үзең белән алсаң була, анда шоколадкалар, еще что-то. То есть андый проблемалар юк. Йоклау буенча беренче көнне бер кеше, үзенең өенә чакырган. Шунда кундым мин аны. Икенче көнне уже палаткада, өченче көнне отельдә, а потом уже бүтән көннәрне палаткаларда кундым инде. Мин обычно җоклыйм посадка артында, потому что как бы посадка жулга якын, и теге җиракта барасы түгел, анасы жулга чыгасы, потому что иртән раса ул бүтән аякны нитә, җүшләтә. Шуңа миңа теге чтобы нык җүшләтмәсен өчен посадка артына палатканы куям. Во-первых, монда машиналар йөрсә дә беркем дә күрми анда мине. Түн бит инде барда. Мөслимгә кайтып җиткәнче Рөстәм юлда 5 төн кунган. Рөстәмнең бу беренче сәяхәте генә түгел. Тәүге тапкыр ул 2013 елда Башкаладан Мөслимгә велосипедта кайта. Ул вакытта Мөслимгә 22 сәгать эчендә кайтып җитә Рөстәм. Үземә цель куйган идем инде. Теге елны мин хотел пройти 247 километров, короче, чыктым мен, а больше не смог чыгарга. А мен до этого великта кайткан, то есть великта мен где-то за 22 часа ее кайтып җиткән идем. Рөстәм йөри бит әле дип Казанга җәяүләп чыгып китә күрмәгез тагын. Егет кечкенәдән спорт белән шөгыльләнә. Шуның өстенә көчле рухлы, максатчан үҗәттә ул. Без кечкенә вакытта, авыр вакытта булса да, әтисе дә, мин дә пример китерә идек. Сугыш шарларын мәтем. Улым каралы сугышта ничә 5 ел буена, 4 ел буена җәяү барганнар. Алҗамышы, аяк киеме булмаган, кием булмаган. Генерал Карбышев примерын китергән. Безнең китаплар күп, үзегез беләсез инде. Укыган булгандыр, әтисе дә китаплар буенча. Вообще, вот подвиг дигән безнең семьяда примерга нык китерелгән. Мош шул как-то куанга сеңгән. Ну, аның теләге бар, упорство бар, шунда теләге бар. Төнне җыклый алмыйдыр инде менә. Яңгыр жауса, как будто тегендә җүшләнгән дә инде җыклый алмыйча ятаем дип менә уянадыр төннәгел. Аннары өйрәнеп беттем инде, беләм, что ул уже все-таки оборудованиелар алды специальные инде, палаткалар, ниләр, чтобы яңгырдан да сакланырга, и вообще, менә допустим, җәнлекләрдән дә сакланырга бар инде аппаратлары. Рөстәм Бухарин Казан шәһәрендә яши. Медицина җиһазлары белән сату итә. 36 яшьлек Рөстәмнең кызыксынуы көчле булгач, Ак елгасының каян башланганын да күреп кайткан. Барлыгы 340 километр юл уза ул. Шуның 120 километрын җәяүләп, 220 километрны көймәдә ишеп. Ул җыри башлагачтан мин дә ярып, шунда илтәдерем бит инде. Каян менә һәр башланганын беләм. Именно менә что Игнашкино дигән авылда башлана. Оренбург белән Башкирия границасында шундай әйберләрне белдем. Ничек башлана, ничек җәелә. Алла Тәгаләдән тагын 1 километрга помоги, тагын 1 километрга помоги дип әйткән вакытлар булды. Шундый булды. Килешектә менә тагын кайдан кая җәяү кайтырга җыенасыз? Җәяү белмим, но менә велосипед белән хочу менә Европа буенча велосипед малайлар белән сөйләшкән идем, но велосипед белән Европа буенча хотелось бы йөрергә. Рөстәм атаклы сәяхәтче от караучы Руслан Верин белән элемтәдә тора. Икәү киңәшләшәләр, яңа идея, планнар белән яналар. Русланның хәтта Сагут Гарабстаны шәйхе дә хәбәрдар икән. Шәйх Рөстәмне җәяүләп яки велосипедта кунакка килергә чакырган. Ниятенә керсә барыр да. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Оста куллар райондашларыбызда хайран калырлык кешеләр башкара. Русшуганнан Ярослава Новикова штукатурка болшыктан сыннар ясый, картиналар тудыра. Русшуганда гына түгел, республиканың бик күп район шәһәрләрендә дә популяр ул. Аның кул эшләрен төрле күргәзмәләргә дә сорап алалар. Аның кул эшләрен төрле күргәзмәләргә сорап алалар.
Райондашыбыз табигать дөньясы белән илһамланып яши. Аның гипстан, тузлы камырдан ясалган картиналары, штукатурка, балчыктан эшләнгән сыннары да шуны дәлилли. Пастель һәм акрил буяулар белән эшләнгән диварлардагы рәсемнәрдән сихри нур бөркелә кебек. Рәссамнар юкка гына пастель белән ясалган картиналарны рәсем сәнгате һәм графиканың бөтен байлыгын үз эченә тупланган дип әйтмиләрдер. Рисую и леплю я с детства, лет с 5, наверное, если не раньше. Как один начала, так и лепить и рисовать. Художественную школу закончила, потом курсы в Санкт-Петербурге, а именно барельефами занимаюсь уже около 12 лет, а конкретно на заказ уже профессионально. Ну вот лет 6, наверное, точно занимаюсь. Новиковларның һәр бүлмәсе төрле формада эшләнгән паннолар белән бизәлгән. Аларның күбесендә җәнлекләр, су хайваннары, кыр чәчәкләре сурәтләнгән. Бу матурлык Ярославаның табигать белән бер сулышта яшәвен тагын бер кат дәлилли. Идеи из интернета подчерпываю, по телевизору что-то интересное вижу, фотографии разных художников. Копирую или из головы, как фантазия придет, так накатит вдохновение, так начинаю лепить. Новиковлар җирлектәге иң уңган, иң эшчән гаиләләрнең берсе. Алар җир җимертеп эшли дә, матур итеп яши дә белә. Лилия Шәймиева, Айрат Фазылов, Мөслим телевидениесе. Бүгенге шулар, мин Римма Авзалова сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз, бездән аерылмагыз.